أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлық мақтауларыбыз, шүкірләрібіз Аллаһы Тәгаләгә булып, сөйекле пәйғамбәребезгә Мухаммад алейхиссәламгә күңел түрләребездән шыққан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Азиз, мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, һәрберебезгә Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте булып, Аллаһы Тәгалә илкеннәребезгә тынычлыгын биреп, эшләгән изге гамәлләребезне кабул кылып, белеп яки белми кылган гөнаһларыбызны гафу итсә иде. Аллаһы Тәгалә һәрберебезне, үзебезне, балаларыбызны авыр сынаулар белән сынамаса иде. Коръәндә Аллаһы Тәгалә булай дип әйткән: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. ولا نبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Бақара сүрәсенең 155-нче аятында Аллаһы Тәгалә безгә хәбәр итә: дөньялыкта, тормышта Аллаһы Тәгалә әлбәттә сезне сынаячакмын ди. Авырлыклар белән малларыгызны киметеп, гаиләләрегезне, туганнарыгызны алып, шулай ук уңышларыгызны, җиләк-җимеш уңышларын алып сынаячакмын ди. Авырлыклар биреп сынаячакмын ди. Һәм Аллаһы Тәгалә хәбәр итә: "Ва башшири сабирин", сабыр итүчеләрне шатландыр дип әйтә. Сабыр итүчеләрне шатландыр. Әгәр дә инде шундый кыенлык килгән вакытта кеше сабыр итсә, Аллаһны искә алса, һәм динебездә шундый бер сүз бар: "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" дип әйтә алса, авырлык, кыенлык килгәннең беренче вакытында, беренче минутында ул кешегә иншалла Аллаһ Тәгалә әҗрләрен, савапларын арттырып, күбәйтеп һәм көтмәгән урыннан икенче яктан тагын нимәтләрен арттырып бирәчәк. "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун" дигән сүз нәрсәне аңлата? Ул сүз дөреслекдә без Аллаһы Тәгаләнеке. Һәм кире Аллаһы Тәгаләгә кайтабыз дигән сүз. Аллаһы Тәгалә безне яратты. Без Аллаһы Тәгаләнең мәхлуклары, куллары, Аллаһ кулы булып яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Һәм инде Аллаһы Тәгалә җирдә булган вакытта, дөньялыкта булган вакытта Аллаһы Тәгалә һәрберебезне сыный. Мөхтәрәм җәмәгать, онытмаса кирәк, Аллаһы Тәгаләнең сынавы Коръәндә шулай билгеле булганча, Аллаһы Тәгалә яхшылыклар биреп тә, нимәтләрен күбәйтеп биреп тә, авырлыклар биреп тә сыный. Кайсыр вакытта кеше авырлыкка чыдый ала, түзә ала, сабыр булып кала ала, ләкин җиңеллеккә, рәхәткә кеше чыдамаска мөмкин. Шул рәхәтләр белән, рәхәтләр аркасында, күп рәхәтләр килү аркасында ул кеше инде Раббысын, Аллаһыны онытып, көфрлек юлына, гөнаһ юлына кирип китергә мөмкин. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә Аллаһы Тәгалә безне сыный икән, бу сынауларга дәрәҗәле игегә ирештерә торган иттереп, шул мөселманнарча булырга насыйп итсә иде. Һәм галимнәр әйтүе буенча, авырлык килгән вакытта нәрсә эшләргә, ничек булырга? Беренчедән, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, сабыр булу. Сабыр булу авырлыкның тыгы беренче минутларында, беренче секундларында ниндидер авыр хәбәр ишеттек икән, шул вакытта нык булып калу. Икенчесе, тақва булып калу, Аллаһы Тәгаләдән курку. Аллаһы Тәгалә безне ничек иттереп булырга кушкан, Аллаһы Тәгалә нәрсәләрне тыйган, шулардан тыйылып калу, нәрсәләрне рөхсәт иткән, шуларны үтәү. Кыенлык килде диеп, хәмер эчү яки ниндидер башка зарарлар китерү яки үз-үзеңә кул салулар, шундай әйберләрдән сак булу. Билгеле булганча, авырлыклар бу дөньяда мәңге түгел. Авырлыктан соң җиңеллек килә. Авырлыктан соң гына җиңеллек килә.
Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, авырлык килгән вакытта, кыенлыклар килгән вакытта, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өмет өзмәү. Ничек кенә кыен булса да, ничек кенә авыр булса да, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә күрә, Аллаһ Тәгалә мине ярата дип, үзебезне тынычландырырга, билгеле булганча, Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәләренә күп иттереп сынаулар бирә. Менә пәйгамбәрләр тормышын карасак, үзебезнең сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламның тормышын карасак, нинди генә кыенлыклар күрмәгән, ләкин ул кыенлыклардан шул мусульманнарча, шул мөэмин булып, Аллаһның яраткан бәндәсе булып чыккан һәм Аллаһ Тәгалә аңа җиңү, аңа үзенең ярдәмен дә биргән. Шулай мөхтәрәм җәмәгать, сынауларның безгә иманлы булган кеше өчен файдасы күп. Менә хадисләрдән аңлашылганча әйтелгән бит, мусульман кешенең аның эшләре, галәмәтләре иманлы кешенең гаҗәеп дип искитәрлек. Ләкин бу бары тик мусульманнарга гына бирелгән, иманнан ерак булган, мусульман булмаган кешеләргә бу бүләк юк. Нинди бүләк? Шатлык килсә, мусульман кеше шатлана, Аллаһны искә алып шөкер итә, шөкер иткән өчен Аллаһ Тәгалә аңа савап бирә. Ә инде кыенлыклар, авырлыклар килде икән, мусульман кешесе сабыр була, сабыр итүе белән, иншааллах, Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын ярлыкый дип әйтелә хадисләрдә. Менә бу хадисләрдән дә аңлашылганча, авырлык килде икән, әгәр без аны күркәм иттереп уздыра алсак, авырлыклар белән Аллаһ Тәгалә безнең гөнаһларыбызны гафу итә. Аллаһ Тәгалә авырлыклар белән безнең дәрәҗәбезне тагын да югарырак дәрәҗәгә күтәрә. Тормышта кыенлык, авырлык күргән кеше, ул башка кешеләргә дә рәхимле була. Аларның хәлләрен белә, аларның нинди хәлдә калганнарын аңлый ала. Һәм шулай авырлык килгән вакытта без инде бер-беребез белән берләшәбез. Дошманлашып, ачуланышып, ниндидер вак-төяккә карап, аралашмаган, үпкәләшкән кешеләр белән авырлык килгән вакытта без берләшәбез. Һәм туганлык җепләре, дуслык җепләре ныгый башлый. Менә шуңа күрә авырлык килүдә, авырлык белән сынауда ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән бер нимәте, бер бүләге, һәм без аны аңлап, авырлыкларны күркәм иттереп үткәрә алсак иде, һәм авырлыктан соң иншалла җиңеллек булачак, һәм онытмаса кирәк, дөнья ул җәннәт йорты түгел, дөньяда һәрбер кешенең үзенә күрә авырлыклары, үзенә күрә проблемалары бар, ләкин Аллаһ Тәгалә бу проблемаларны һәрберебезгә әзрәк бирсә иде, авырлык килгәндә дә мусульман булып кала алсак иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.